Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Хисматуллина, хайырлы кич. Күзгә кадәр 16 чакрым юл төзекләндереләчәк. Мәскәү проспектына капиталь ремонтны Камдорстрой оешмасы ясаячак. Ашыгыш ярдәм күрсәтү станциясендә машиналар саны артты. Рөстәм Миниханов Чаллыга 13 ашкыш бүләк итте. Сагынырсың мин булмам. Чаллы татар драм театры күп сораулар буенча Зифа Кадырованың икенче әсәрен сәхнәләштерә башлады. Мәскәү проспектын Камдорстрой оешмасы төзекләндерәчәк. Әлеге оешма тендерда җиңү яулады. Иң беренче эшне башкаручыга 800 миллион сум түләргә игълан иткән иделәр. Әмма сатулашу барышында аның бәясе 4 миллион сумга төште. Аукционда исә 2 оешма катнашты, ләкин Татнефтедор тендерда уза алмады. Юлчылар Мәскәү проспектын төзекләндерүне 12 октябрьгә кадәр тәмамларга тиеш. Эшкә кайчан керешәчәкләре исә килешү төзегәннән соң билгеле булачак. Бүген шәһәрдәшләрне эзләү экспедициясенә озаттылар. Дүшәмбе иртән 15 мәктәп укучысы һәм студентлар Ленинград өлкәсе Любань шәһәренә китәчәк. 1941-44 елларда әлеге шәһәр оккупацияләнә. Биредә кан куйгыч сугыш бара. Шәһәрне яңадан 1950 елда торгызалар. Ел саен исә шәһәр тирәсендә эзләү эшләре алып барыла. Дүшәмбе иртән Любань шәһәренә 10 мәктәп баласы һәм 5 студент китәчәк. Журавли эзләү отряды монда экспедицияләрне 4 ел дәвамында оештыра. Кайберәүләр ел саен катнаша. Арада беренче тапкыр баручылар да бар. Хочу посвятить жизнь этому, помогать там, искать всякие, восстанавливать имя павших. Иң элек территорияны саперлар тикшерә, аннан соңына эзләү эшләренә тотыналар. 10 көн дәвамында шәһәрдәшләр палаткаларда куначак. 4 ел дәвамында 500 солдатны тапканнар, 27-нең шәхесен ачыклаганнар. Шәһәр музейларын яңа экспонатлар белән байытканнар. Вещи абсолютно разные, как личные вещи, от портсигара, зажигалки, фляжки, так и до пулемета. Из наиболее такого крупного, я помню, пулемет точно в прошлом году они нас привезли. Бөек Ватан сугышында Любаньда йөзләгән мең солдат вафат булган, күбесен күмә алмаганнар. Шәһәрдәшләр 8 солдатны тиешле рәвештә күмүгә ирешкән. Бу иң зур җиңү диялар. Они по всей стране раскиданы. Это Якутия, Иркутск, с Татарии двое, значит, один из Мушкина, один из Тетюжей. Москва, Ленинград. Экспедицияга кузгалыр алдыннан эшләрне ничек алып барырга кирәклеге турында фильм күрсәткәннәр. Студентларны һәм укучыларны 2 олы кеше озата барачак. Шәһәрдәшләр җиңү бәйрәме алдыннан 3 майда кайтачак. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Антимонополь хезмәт белгечләре Чаллы су каналы оешмасының бәяләрне арттыруда шикләнә. Хәзер белгечләр көндәшлек турындагы законны бузуга караган документларны өйрәнә. Моңа тарифлар буенча комитетның мөрәҗәгате нигез булган. Чаллы су каналы күрсәтә торган хезмәткә амортизация чыгымнарын 60 миллион сумга арттырып күрсәткәннәр. Бу исә су бирү хезмәтләре бәясенә йогынты ясый. Белгеләнгән тарифтан чигүне яки дөрес сайламау законга каршы килә. Чаллы дәүләт педагогия университетында республика буенча студентлар лидерын сайладылар. Биредә Казан, Алабуга, Чаллы шәһәрләреннән активист студентлар катнашты. Бәйгенең финал өлешенә 11 кеше чыкты. Финалистлар үзләре турында сөйләде, блиц сорауларга җавап бирде. Лидер студентларның мәнфәгатьләрен кайгыртучы төп вәкил була. Җиңүче исә Татарстан данын Идел буе этабында яклаячак. Җиңү яуласа Россия этабында да катнашачак. Кайбер вакытта студентлар үзләренең ни хакларын белмиләр, ни эшләргә ярарга ярый, ярамаганны белә алмыйлар. Шуның өчен инде ул очракта правкомда эшли торган студентлар ярдәмгә килә һәм алар булыша. Шуның инде безнең эшебез, без студентларга ярдәм итәбез, без аларны куәтлибез. Ашыгыш ярдәм күрсәтү станциясендә автомобильләр саны артты. Бүген республика президенты республикадагы сәламәтлек саклау учреждениеләре вәкилләренә машина ачкычларын тапшырды. Чаллы ашыгыш ярдәм станциясенә Газель маркалы 13 автомобиль бирелде. Аларның бөтенесенә дә медицина җайланмалары бар. Агымдагы елда республикада медицина учреждениеләренә барлыгы 97 автомобиль кайтарылырга тиеш. Я всех вас поздравляю, но и на вас накладывается ответственность, чтобы никаких жалоб со стороны населения по оказанию медицинских услуг не должно быть. Мы должны за самое короткое время доехать и оказать нужную помощь.
Иртеге Казанда Татарстан халыкларының 3-нче җыйыны була. Аның максаты республикада халыклар бердәмлеген ныгыту юлларын, милли сәясәт үсешенең өстенлекләрен билгеләү. Форумга 700-дән артык кеше килүе көтелә. Чаллыдан 43 делегат катнашачак. Аларның яртысы милли җәмгыятьләр вәкилләре. Чаллыда барлыгы 84 төрле милләт вәкиле яши, 21 милли җәмгыять эшли. Чаллы делегатлары исә Татарстан халыклары җыенына нинди уй-ниятләр белән баралар, нинди нәтиҗәләр көтәләр, хәбәрчебез Римма Әхмәтова кызыксынды. Татарстан халыклары съезды тарихи вакыйга, шуңа күрә әзерлек тә җитди. Бүген делегатлар хакимияттә очраштылар. Чаллы делегациясе иң зурлардан 43 кеше. Милли җәмгыятьләр вәкилләре җыенга милли киемнәрдән барачак. Телләре, мәдәниятлары, гореф-гадәтләре төрле булса да, аларны бер максат берләштерә. Халыклар бердәмлеген саклап калу. Бу Чаллы делегатларының уртак фикере. Съездка беренче тапкыр барам. Дуслык ул спортта да кирәк, тормышта да кирәк. Чаллыларның җыенга конкрет тәкъдимнәре дә бар. Осетин җәмгыяте рәисе Татьяна Гульдиева яшьләрне төрле экстремизмнан, суицид һәм башка тискәри йогынтылардан саклау чараларын күрергә чакыра. Республикада, шәһәрдә халыклар дуслыгын саклауда милли җәмгыятьләр генә түгел, һәрбер оешма, предприятие, хезмәт коллективлары катнашырга тиеш. Бусы рус җәмгыяте вәкилләре фикере. Төп максат илдә булган тотрыклы хәлне, халыклар арасында дуслыкны бетермәскә һәм аны сакларга кирәк. Аның өчен әлбәттә дәүләт тарафыннан халыклар менә дуслыгына каратылган эшләрне көчәйтергә һәм әлбәттә дәүләт тарафыннан ул теге әйтү белән сүз белән түгел, дәүләт тарафыннан финанс ярдәмдә булырга тиеш. Иртәгә Казанда узачак Татарстан халыклары җыены 3-нче җыен. Аның беренчесе 1992 елда, икенчесе 2007 елда булган иде. Киң җәмәгатьчелек бәяләвенчә, алар республикада милләт ара һәм диннәр ара дуслыкны ныгытуга зур өлеш керткәннәр. Римма Әхмәтова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Бүгеннән Россиядә балаларга сәер исемнәр кушу тыела. Дәүләт Думасы депутатлары соңгы укылышта шундый закон проектын хуплады. Чикләүләргә саннары, хәреф белән аңлатыла торган санаучы булган символлар яки төрле кушылмалар, аббревиатуралар, норматив лексикада булмаганнар, ранг яки вазифаны күрсәтүче исемнәр керә. Әлеге закон проектын аңлатма язуында бу исемнәр нормаль түгел дип белдерелгән һәм шундый исем кушучылар опека һәм попечительлек органнары тарафыннан ата-ана хукукларыннан мәхрүм ителергә мөмкин. ЗАГС органнарының дөрес булмаган исемнәр кушуга каршы килү өчен вәкаләтләрен киңәйтү тәкъдим ителә. Яңа закон буенча икеле фамилияләрдә кушылып ясалган фамилияләрнең урыннарын алмаштырырга ярамый. Ул ике сүздән генә тора ала, араларында дефис куела. Күңел радиосы яңа бәйге игълан итте. Ул сөйкле шагыйребез Габдулла Тукайга багышлана. Анда теләгән һәркем катнаша ала. Моның өчен милли кием киеп, Тукайның шигырен укырга һәм видео язманы Күңел радиосының WhatsApp номерына җибәрергә кирәк. Бәйге 24 апрельгә кадәр дәвам итә. Бу бәйгедә балалар бик күп катнашты. Безгә төрле районнардан, Собадан, Буа, Баулы якларыннан да бик күп видео язмалар килде. Бүләкләребез саллы татар китаплары һәм сертификатлар төрле бәйгеләрдә катнашу өчен. Әле вакыт бар, хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, 24 апрельгә кадәр сез дә үзегезнең видео язмаларыгызны безгә җибәрә аласыз. Анонсларны тыңлап барыгыз. Халык сорауы буенча Чаллы татар дәүләт драма театры Зифа Кадырованың икенче әсәрен сәхнәләштерә башлый. Спектакль язучының Сөмбел китабы буенча куела һәм сагынырсың мин булмам дип атала. Акчаны язмыш сынавы спектаклен күрсәтеп җыйганнар. Сценарий әзер инде. Аны Зифа Кадырова үзе дә карап чыккан. Якын арада эшкә керешергә ниятлиләр. Сценарий авторы драматург Хабир Ибрахим. Спектакльне Казан дәүләт яшь тамашачы театр артисты, театр һәм кино режиссеры Илфат Камалиев сәхнәләштерә. Әлегенә энергетик мәдәният сарайында Чаллы дусларын җыя исемле халыкара бәйге тәмамланды. Мәскәү, Самара, Норильск, Чаллы һәм башка шәһәрләрдән 800-дән артык гариза кабул иткәннәр. Аларга Казан дәүләт консерваториясе профессоры Леонид Лютвинский, театр һәм кино артисты Александр Савин, композитор Татьяна Залужная һәм башкалардан торган мәртәбәле жюри бәя бирде. Бу сезгә ишеткәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Исән-амин булыгыз.